Олигарх, син әзірмі? Ол мені енді тауышымнан таны. Ике ел элек олигарх белән танышканнан бирле Гүлнараның тормышы томырдан үзгәрә. Атның кушаматы шундый. Олигарх диюгә үк колакларын тырпайта. Көненә 6 килограмм сылык һәм 7 килограмм пешән һәр даим чист тартып торырга. Олигарх патрульгә шундый тәрбия булса гына чыга. Любое животное любит, когда за ним ухаживают. Казанның кавалерия взводында Гүлнара Гиззәтова инде 16 ел эшли. Мине атлар үз итәди. Ул безнең кызларны ярата, чөнки аның элекке хуҗасы хатын-кыз иде. Иртән атларны тәрбияләү, ашату булса, көндез 5-6 сәгать күнегүләр, кышын олигарх кешия, ә менә яздан көзгә кадәр Казанның парк скверларына патрульгә чыгалар, тәртип сакларга. Ай-ай-ай, ай-ай-ай, татар кызлары матур. Кичкенәдән бирле кунакка авылга кайткачтын, анда авылда атлар бар иде, атларга мәхәббәт калды. Атларга мәхәббәтне бабасы уяткан кавалериягә шуңа килә дә. Бу һөнәр беренче карашка гына җиңел. Һәрбер смена 6 сәгать патрульгә чыкканда төрле хәлләр була. Әлеге батальон атлары каракларны тоткарларга ярдәм иткән. Атлар тынычландыра. Мин тыныч булганда ат та тыныч. Патрульгә чыкканда күпләр гаҗәпләнә ди Гүлнара ханым. Гүзәл затларга хас һөнәр түгел шул. Аның каравы узып баручылар фотога төшәргә сырыйлар, ә гаиләдә горурланалар. Тормыш иптәше дә, балалары да сөйлиләр. Сөйлиләр. Мәктәптә дә сөйлиләр. Садикта юктыр инде, но мәктәптә сөйлиләр. Батыр йөрәкле ханымны президент та кунакка чакырган 8 март алдыннан бүләк тапшырырга дип. Дулкынлану һәрбер кешедә бар инде ул. Дулкынланам. Бик горурланам һәм бик шат. Айгүл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.